Рәүф абый, менә хәзер шушы татар иҗтимагый үзәге йорты бинасы сатылды. Алга таба нәрсә эшләр шушы пикетлар белән көрәшергәме? Әле бүгенге көндә арбитражный судның карары юк. Менә шушы карарны көтәбез беренчедән. Минем уйлавымча бүгенге көндә безнең вазгә шул рәвештә әле 50-гә лизбәтрәк кирәк. Әле ул бина безнекеме, әле сатып алган кешенекеме, сатып алу законы булдымы икән? Әле ул турда безгә әйтүче юк. Шуңа күрә без уйлыйбыз инде. Бүгенге көндә менә шушы карар арбитраж судының карары булмыйча без бер кайда китмибез. Икенчедән, әгәр дә мәгәр дөрестән дә сатып алган икән, әгәр дә безгә ул бинаны бирмиләр икән дип әйтим инде, анда вариантта ихтимал дип әйтәм. Ул вакытта барыбер без уйлап торабыз, хәтер көнен үткәргәнче ул кеше белән сөйләшеп, ничек тә булса уртаклык табарбыз дип уйлыйбыз. Әле сез элемтәгә кермәдегезме ул сатып алган яңа хуҗа белән? Кызганычка каршы ул кеше белән элемтәгә керергә мөмкин түгел. Әле мин үземчә уйлап утырам инде, берәр теге ул бәлки үз исеменә алмагандыр, кем дә булса аның артында бардыр андый кеше дип уйлап торам, я оешма инде. Әгәр дә мәгәр ул кеше үз акчасын түләгән икән, ул ничек тә булса безнең белән чырашып, безнең белән сөйләшергә тиеш иде дип уйлыйм. Әмма ләкин күп вакыт үтте, әле бүгенге көндә анардан ул бу ишетелгәне юк. Менә ачлык тотуны туктаттыгыз. Моны кайбер шартлар үзгәрде, шуңа күрә туктаттык дип әйттек. Ничек кенә максат булмасын, әмма бина факт буенча сатылды. Ягъни аукцион үтте, аның яңа хуҗасы билгеләнде. Әмма әлеге вакытка хәтле сатулашу килешү юк, булмаса да бинаның яңа хуҗасы бар. Шуңа күрә безнең хәл яңа таләп бар. Әгәр дә безгә бу бинаны яхшырак урын бирсәләр, яхшырак бина бирсәләр, без бу бинаны калдырып, шул бинага китәргә әзербез. Мин шәхси яшьләр өчен җавап бирәм инде. Әйме? Безгә кешеләр оештырыр өчен уңайлырак урын кирәк. Әгәр дә бу бинадан башка урын бирмәү гарантияләнми икән, biz bu binadan ахырга китәргә чыймыйбыз. Ягъни анда гарантиялар булмаса, ачлыкны яңадан башларга һәм дә бинадан я беренче опыр белән, я полиция белән көтебезгә тиеп чыгарсалар гына инде. Шундый методларга хәлле ахырга хәлле керәшергә әзербез. Әле сезгә тәкъдим итүче булмадымы яңа бина? Сүздә генә бар әлеге вакытта безнең исполкомның кешеләр белән очрашкан идек. Башка бина турында сүз бара. НКЦ дип сүз йөри инде. НКЦда бина бүлмәләр бирү буенча. Әмма ул әлеге вакытта сүздә генә шуңа күрә безнең бик зур шигебез бар. Милли хәрәкәтне гомумән урамга куып чыгару ниятеннән монда вәгъдә әйтеп, бу бинадан куганнан соң урамда калдырырга мөмкиннәр дип. Шуңа күрә без пока бина бирмиләр китмибез. Менә бу сатып алган кеше ул татар балыгы, татар шмәкәре. Сез аның белән бәйләнешкә килмәдегез. Бәйләнешкә кирдек. Ул безгә вәгъдә әйтеп йөри, очрашабыз, сезнең белән очрашабыз дип. Әмма миңа калса ул махсус подставной кеше, шуңа күрә ул безнең сорауларыбызга җавап бирә курка дип уйлыйм. Аларга нәрсә җавап бирергә белми, шуңа күрә безнең белән очрашудан хәзерге вакытта кача.